Татарстанда социаль ашханәләрнең саны 6 булды. Бу исә авыр тормыш хәлендә калган меңгә якын мохтаҗ кеше кайнар ризык һәм чәй белән тәэмин итеп була дигән сүз. Тулырак хәбәрчебез язмасында. Ачылыш тантанасы күпләгән кунаклар, төрле дәрәҗәдәге җитәкчеләр, дәүләт һәм иҗтимагый оешма вәкилләре, дин әһелләре катнашында узды. Тормышта нәрсә генә булмый, кемдер авырып китә, кемдер эшсез кала, кемдер вообще берүзе кала. Чөнки гаилә менә бетерә. Аны тормалыйлар кешеләр килә. Оларның кайсы вакыт урын эше дә юк, урын торырга да юк, кая барырга. Менә шунда общественный коммерческий оешмалар, олар бик каты эшлиләр, бик нык эшлиләр әйтүчә. Именно бик зур рәхмәт оларга, безнең менә администрацияларга, чөнки олар урын бирәләр менә ачырга шундый пунктлары. Аннары менә бизнес структуралары, кафелар бик зур ярдәм итәләр. Татарстан мөфтие үзенең чыгышында игелек кылуның, яхшылык эшләүнең әһәмиятен билгеләп үтте. Безнең динебез инди, хәтта пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям күп хадисләрдә безнең инди шул нисбәттән ул безнең бурычыбыз. Мәгълүм булганча безнең закатларыбыз бар, төрле фондларыбыз эшли. Хәзер муфтият турында әйтәм. Ярдәм фонды булсын, безнең закат фондыбыз булсын һәм башка фондлар эшли, Аллаһка шөкер. Татарстан Диния нәзарәтенең Закат хәйрия фонды да мохтаҗларга һәр даим ярдәм итә. Дүшәмбе һәм җомга көннәрендә Борхан Шаһиди скверында 100 кешене ашата. Яңа ачылган приют человек ашханәсендә һәр көнне 100-200 кешегә бушлай кайнар ризык бирелә башлый. Ана чуда социаль тернәкләндерү һәм адаптация үзәге коммерцияле булмаган автоном оешмасы башлап йөрде. Вазилә Батырханова, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.